Принесли новые вещи, складываем все, футболки, все в госпиталь. Тартмаларда дарулар, азык-түлек киемнәр, шәхси гигиена әйберләре, зәй волонтерлары госпиталь өчен чиратагы гуманитар ярдәмне озатырга әзерли. Госпитальдә ятучы егетләребез өчен без кирәкле медикаментлар, азык-түлек әзерлибез, шәмнәр әзерлибез, киемнәр тегәбез. Һәм шуларны капларга тутырып җибәрәбез. Шаллы волонтерлары йөк машинасының зәй аша китүен хәбәр итәләр. Безнекеләр тиз арада халыкка җиткереп, бер көн эчендә барлык кирәк-яракларны җыеп өлгерәләр. Акчалата ярдәм итүчеләр дә булган. Позвонили девочки с Челнов, сказали, что идет машина в госпиталь, идет мимо нас и практически полупустая, так как они просто как бы перегоняют машину. И есть возможность собрать в госпиталь вещи. Вещи, продукты, товары первой необходимости. Они бросили клич в Челнах, мы бросили клич здесь. Вечером мы дали объявление, и за вчерашний день мы собрали огромное количество. Люди несли прям с самого утра. Җыелган әйберләр Луганск, Рубежная һәм Кыр госпитальләренә дә таратылачак. Исегезгә төшерәбез, зәйдә хәрбиләр өчен ярдәм җыю пункты эшли. Анда теләгән һәркем кирәкле товарлар, гигиена чаралары, киемнәр, озак саклана торган азык-түлек китерә ала. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.